кич, хөрмәтле Кибәч авылы халкы. Безнең радио тыңлаучыларыбыз, телевизор караучыларыбыз, ерак араларны якын итеп, менә бүген сезгә килеп җиттек. Миңа районда әйтәләр, 15 көннән бирле Кибәчкә барабыз дип радиодан хәбәр бирәсең. Нинди җилләр ташлады сине анда? Әллә син берәр керәшенгә гашыйк булдыңмы, диде. Гашыйк та булырсың, бу арада бит мин керәшеннәр белән эш итәм. Кадерле дуслар, сезне бик якынып, дус итеп, тыңлаучыларыбыз дип, бик сагынып, бик сөенеп килдек. Сез Саба дулкыннары телерадиокомпаниясенең радиосын тыңлыйсыз икән, мин моңа бик шат. Әгәр дә урамнан баручы бер кеше, кем булуына карамастан, мин сезнең радионы тыңлыйм дип әйтә икән, мин аңа ияреп китә торган кеше. Шул кадәр яратам инде шушы радионы, көн-төн студиядән чыкмыйча сөйләп тә утыра алам. Хөрмәтле дуслар, без бүген сезгә концерт белән килдек. Ул концертыбыз безнең Тупаш авылы үзешчәннәренең чыгышлары белән аралашып барыр. Безнең үзебезнең журналистларыбызның чыгышларын карарсыз. Безгә сораулар бирә аласыз. Һәм безнең белән бүгеннән башлап сез бик шәп дуслар булырсыз. Мин бүген сезгә Саба районы муниципаль район башлыгы Рәис Нургалиевич Миннехановтан социаль мәсьәләләр буенча безнең муниципаль районда эшләүче Марат Рәшит улы Кәримовтан һәм барлык радио тыңлаучылардан кайнар сәлам алып килдем. Сезгә саулык, сәламәтлек,